Татар халкының 1000 еллык кулъязма әдәбияты булуы мәгълүм. Менә бу рухи байлыкны барлап, әдәбият өлкәсендә табыш казанышларының нигезен билгеләүче галимнәр татар халкының мирасын тарих упкынына төшеп югалудан саклап кала да инде. Кулына каләм алган әдипнең күңеленә җыелган шушы ташкын бәреп чыгып, халыкка барып ирешкән очракта милләт язмышы өчен борчылмаска мөмкиндер. Тау яғы теге тигізлік түгіл бетін ол. Бір мінәсің, бір түшәсің. Оннары бұл жері нешіктір? Міне біздің районның туфрағы да бет қара туфрақ. Міне мен өзім бақшада қарайым, біздің туфрақ. Шондай балшық сымақ, қызыған бір машина өзіңді ауылдан туфрақ алып кетсең ие деп. Міне мында матур көрініш. Ана қарағыз енді. Ой, матур көрініш. Бітін иділ көрінәті енді. Мен 1938 елның 24 июнінде қазіргі Татарстан Республикасының Камытамағы районы Уразлы ауылында тудым. Уразлы ауылының ескі исімі де бар, ескі Қаратай, ол Қазан хандығы жырынан мәғлум. Тегергейрен гармонда да ойнайдыр елі. Шондай бек әнейім кішілерін яратадыр. Ауылға, колхозға теги вақытта айтты, пылнамышлар келсе дегенде мында бізге кіртелер, бізде ошаталар. Шондай кішіні ярдай. Хәтерлейм әлі біздің йорт енді ауылда әзірде бар. Ол йортта түрде енді радио сөйлей. Бию кейіп ерелер. Бұл тұқта әрем болмасын деп, кухнияғына шығып, секірініп кіредір. Міне әні сандығы. О, әні сандығы. Интересно. Нәрсе бар ада. Жоқ, бош. Әненің бригада білен келген сандығын долдыр барағанда. Ана мен дейді, матуреті дейдір. Зөфәр Агарамиевның әтисе Зәйни ага төрле һөнәр иясе булып колхозда хезмәт иткән. Бөек Ватан сугышы башлануга аны Кызыл армия сафларына алалар. Сугыш кырларында берничә мәртәбә яралангач, аны киридән авылга, аз гына булса да көч җыярга, сәламәтләнергә кайтаралар.
Шунда ул яраткан балаларын соңгы тапкыр күреп калу бәхетенә ирешә. Шунсы кызык, мин ул вакытта сөйләшә белмәгәнмен. Минем телем бары 5 яшьтә генә ачылган. Шуңа күрә кайчак хәзерге вакытта күбрәк сөйләп җибәрүем дә бар шуның өчен. Шуннан әти шул кайткачтын, әле мин сөйләшә алмый торган булган 4 яшьләрдә авылдагы элеккеге мулладан Тимергали абзыйдан сорый икән: "Бу минем Зөфәрем сөйләшә алмый бит", дип бик борчылган. Тимергали абзый әйткән: "Борчылма, колагы ишетәме?" дигән. Ишетә, сөйләшер дигән. 1945 елда хәрби госпитальдә Зәйни абый дөнья куя. Бу аның соңгы хаты. Сезләрне күз алдына китереп саташып йөрим. Әни төшемә бик керә, әллә авырыймы? Әнә сукырга кергәндер инде. Бәрәңге байтак булды микән? Мин сезгә яхшы тормыш телим. Миңа да озын гомер. Бер утырып, күргәнне сөйләшеп, җылашып утырырга насыйп булсын. Мен 1945 елда кіріп, 1949 елда мин 4 классны бітіріп шықтым. Аңа қадар абиым 2 ел әлегірек оқып бітірді. Абиым меңа қарағанда яқшырақ оқыған еді. Ләкин аңа бірінші бала боларақ тормышлар жеңіл түгел, ауыр. 5 кіші әнеге бір өзіне генә қиынға келе. Шуңа күрә ул оқуны ташлады. Һәм мин инде 49 елны укырга киттем. Минем аның шулай үзен корбан итеп, мин абиның да шушындай ярдәме белән семьяны алып бару аркасында укуымны дәвам иттерә алдым. Урта мәктәпне тәмамлагач, нәкъ менә Горький әйтмешли, Зөфәр Әмиевнең тормыш университетлары башлана да инде. Сугыштан соңгы авыр елларда эшче кадрларга кытлык. 1955 елда Казан авиация заводы каршындагы техник училищега ул фрезерче белгеченә укырга керә. Училищега урнашып кайткач, паспорт алу кирәк була. Колхоз җитәкчелегенә рөхсәт сорап язган аның гаризасын хәтта идарә утырышының көн тәртибенә куялар. Нишләп Казанга җибәрергә? Бездә бит механизаторлар җитешми. Әнә Тәтеш районында Монастырская дигән җирдә тракторчылар, комбайнчылар әзерли торган курслар бар иде. Шунда җибәрергә кирәк. Бераз эш катлауланды бит. Ләкин шул вакытта идарәдә утыра тагын укытучы Мөршидә апа Гыйззәтова. Нинди механизатор чыксын аннан? Күзлекле шул. Менә шушы күзлекле, минем күзлекле булуым аркасында идарә миңа паспорт бирергә рөхсәт. Biz үскәндә, biz кечкенә чакта, әле бу тирәдә су моның кадәр киң җәелмәгән иде. Чөнки 1955 елларда Куйбышев ГЭС төзелгәчтән генә менә су шушындый рәвеш алды. Аңа кадәр бу тирә бик шаулап торадыр дип уйлыйм. Чөнки
Берничә пристан бар иде. Пароходлар бер-бер артлы килеп туктыйлар. Камадан килеп төшә. Шушындый урын бик хәрәкәтле урын иде. Bütün безнең яклар инде бу тирәләр Казанга шушыннан пароходтан менәләр. 5 сәгать, 4 сәгать, бәлкем күбрәк тә булгандыр инде. Безнең як халкы шушы Казан белән шушы пристан аша бәйләнештә торадыр иде. Заводта фрезерче һәм тимерче, Казан университетының читтән торып уку бүлеге студенты, хәрби хезмәт, Кама Тамагы районында чыгып килгән Кызыл Байрак газетасы хезмәткәре туган авылында укытучы булып та эшли. Аның тормышында үз урынын, күңеленә яткан хезмәтне табу шактыйга сузыла. Әмма бу еллар аның өчен белем алу, тәҗрибә туплау, тормышны өйрәнү елларына әверелә. Кайттым, укытам. Борынгы заман тарихы, рус теле, физика, сызым. Укытам, әле тәҗрибәдә әллә нәрсә юк. Шулай да укытып, дөрес 1 елдан башкачарак ситуация китте. Мин татар телендә укытыра башладым. 1 елдан битердем университетта укуны. Һәм инде минем аспирантурага керү теләге булды. Каләмгә бер тотынгач, ул һаман язарга кыстап тора. Зөфәр Әмиев аспирантурада укыганда ук Сибгат Хаким поэзиясын өйрәнә башлый. Һәр сүзнең кадерен, тәмен белергә, аның куәтен тоярга өйрәнә. Ул вакытта ук булачак галимнең үз язу стиле, теле формалаша башлый. Шагыйрьнең бай, сәнгати ачышлары белән аның тулы иҗат дөньясын ачарга тели ул. Шул чор әдәбиятын өйрәнүгә, яңа эзләнүләргә нигез сала. Алга таба галимне сүз сәнгатебезнең алтын чоры 20нче йөз татар әдәбияты кызыксындыра башлый. Әдәбият тарихында яңарыш дәвре булган бу чор аның өчен зур бер ачылмаган галәм кебек. Ул дөньяны өйрәнер өчен Зөфәр Әмиев җаваплы эшкә тотына. Университетта диплом эшемнең җитәкчесе Резидә Ганиева иде. Шулай килеп чыкты ки, без безнең арада мәхәббәт кабынды һәм без семья курдык. Зөфәр ага үзенең уңышлары өчен аның таянышы, терәк булган гаиләсенә бик тә рәхмәтле булып яши. Хәләл җифете Резидә Ганиева да зур галим, филология фәннәре докторы, профессор, татар әдәбиятын өйрәнүче галим. Узак та үтми, аларның балалары туа, улы Булат һәм кызы Халидә. Әмма Корычтай нык, тату гаилә бәхете бер мизгелдә юка пыяладай шәлпәрәмә килә. 2006 елның 7 октябрендә аның бердән-бер яраткан кызы Халидәсе юл фаҗигасенә очрап һәлак була. Менә бала үстергән еллар. Ана карточкаларымны карыйм да, үлән күрсәткән булар иде. Җылыйм инде, конечно. Шуны һәр чоры үзенчә, бердән-бер теге үскәндә, семья корганда, яшәгәндә бердән-бер шул күңеленә бикни кызымның һәлак булуы билгеле. Ул семья корган гына иде, шактый яше дә бар иде, 36 яшендә иде. Менә 1 минут эчендә юкка чыкты шул. Зөфәр Әмиев бу фаҗигадан соң, кайгы-хәсрәттән соң башы белән шумып тулаем эшкә кереп китә. Аның каләме ашы дару сыман. Авыр уйларны, җансызлауларын, сыкрауларын аз гына булса да киметә кебек. Зөфәр Әмиев
сәгатьләр, көннәр, айлар, еллар дәвамында зур эзләнүләр алып бара. Әдипләрнең тормыш юлы турындагы материалларны туплау, әсәрләрнең язылу һәм басылу вакыты, автор кулъязмасы белән басылган хезмәтләрнең тәңгәлеге, тарихи вакыйгалар, булар барысы да җентекле тикшерү, бәяләүне сорый. Аларның бөтенесе дә гарәп язуында басылган, үз заманында басылган китаплар итеп, шул ук газеталарда, журналларда, кайбер әсәрләре басылмыйча архивларында гына калган. Менә без шушы мирасны халкыбызга кайтарырга тиеш булдык. Эшләрне бүлеп, бергәләп, аңлашып эшләдек. Һәм мәсәлән, Мәҗит Гафуриның 4 томлыгы чыкты, Галискар Каманың 3 томлыгы чыкты, Галимҗан Ибраевның 8-9 томлыгы чыкты, Тукайның 5 томлыгы чыкты. Менә шул рәвешле эшләп, билгеле ул томнарны эшләгәндә безгә беренчедән кыенлык нәрсә дә иде. Ул аларны табарга кирәк бит әле. Кайда? Китап чыгару катлаулы эш. Нәшриятка бастырырга биргәнче күпме хезмәт куясы бар. Татар рухи мирасына килгәндә, китаплар күп очракта я гарәп телендә, я иске татар имласында язылган. Ягъни аларны башта тәрҗемә итәргә кирәк. Аеруча иске татар телен һәм имлясын белгән Зөфәр Рәмиев кебек белгечләр сирәк очрый. Безнең революция кадәрге вакытлы матбугатның, ягъни газета журналларының барлык номерларда сакланмаган. Аларны табарга кирәк. Мәсәлән, менә хәзерге көнгә кадәр Тукай хезмәт иткән, Тукай язышкан Фикер газетасының аерым саннары табылмаган, бер ике саны табылмаган. Аннары табылганнарында кайбер битләре юк. Шуңа күрә өстәл сугып, Тукайның бөтен әсәрләре инде табылган, табарлык юк дип әйтеп булмый. Исеме узган гасырның 90-нчы елларда халыкка кайткан Гаяз Исхакыйның язма мирасын барлау, аның төрле телләрдә, төрле илләрдә чәчелгән әсәрләрен җыю, өйрәнү, туплау, бастырып чыгару мәсьәләсе аның игътибарыннан читтә калмый. Ул беренче чыганакларга мөрәҗәгать итә. Язучыларның имзаларына бәйле һәр детальне җентекләп өйрәнә, чагыштыра, нәтиҗәләр ясый. Нәкъ менә яшерен имзаларга бәйле эзләнүләре Габдулла Тукайның әлегә киң җәмәгатьчелеккә билгеле булмаган әсәрләрен ачыкларга ярдәм итә. 1913 елда февральдә, 26 февральдә Тукай шушы Клешкин шифаханәсенә кереп ятарга мәҗбүр була. Фәлән сумма, ялгышмаса 150 сумма түләгәннәр шунча. Шунда бер мәкаләсе бар. Килер zaman һәр язучының үзен сүзен инәсеннән җибенә кадәр тикшереп чыгарлар әле дигән. Ягъни, теге яки бу кешегә дөрес бәя бирү өчен әнә шул инәсеннән җибенә кадәр тикшереп чыгу кирәк. Ләкин Тукай бик тикшерелгән бер караганда. Бик күп язганнар. Ләкин инәсеннән җибенә кадәр дип нокта куеп, башка бер кайда эзләмәгез, бер нәрсә дә юк, бер нәрсә таба алмасы дип әйтеп булмый. Чөнки Тукай Уральскида 3 газета журналда эшләгән, бик күп катнашкан. Һәм аларның бая әйткәнемчә, берсе Фикер газетасы. Фикер газетасының ялгышмасам 1907 елның анда 12-14 саннары табылмаган. Эзләп карыйбыз, табылмый. Аннары кайбер саннарының баяракта әйттем, битләре табылмаган. Менә шундый. Гомумән кешегә бәя бирү өчен теге нокта куеп, менә шулай булырга тиеш дип бәя бирү өчен иҗатчыны бүтән язганын кулда булырга тиеш.
Зөфәр ага 40 елдан артык гомерен Тукай шәхесен һәм иҗатын өйрәнүгә багышлый. 1970 еллар урталарыннан бирле бөек шагыйрьнең күп томлыкларын әзерләүдә катнаша. Галимнең гаять зур һәм турыдан-туры хезмәте кергән иң саллы басма Тукайның академик 6 томлыгы 2011 елда нәшер ителә башлый. Аның Тукайны өйрәнү фәненә керткән тагын бер олы хезмәте Тукай энциклопедиясе. Бу зур эшнең башында төп җаваплы кеше булып Зөфәр Рәмиев тора. Тукайның һәр әсәренә аерым шәрехләмә, анализ булырга тиеш. Тукайның танышлары, туганнары белән бәйләнешләр, Тукайны тәрҗемә итү, Тукайны өйрәнүчеләр, Тукай музыкада, Тукай сынлы сәнгатьтә, Тукай театрда. Менә шушындый 8-9 юнәлеш буенча эшләнергә тиеш иде. Нишлисең инде? Тормыш үзенчә дәвам итә. Кеше яшәеше дә башка чорга керә. Элекке яшәеш шул истәлеккә кала. 2020 елның мартында аның иң якын кешесе, хәләл җефете, аның Резидәсе бу дөньядан китә. Резидә Ганиеваның хезмәтләрен барлап, китап итеп чыгаруны Зөфәр ага хәзер минем иң төп бурычым ди. Кеше гомере бик тә кыска. Заманалар шаулар да тынар кебек. Әдипләребезнең мирасы, туплаган байлыклары, аларның уй-фикерләре, омтылышлары, өметләре халык күңелендә мәңгегә калачак.